Ey Хужабыз Раббы, büyüktен büyüктір исемең җир йөзендә. Шөһрәтең күтәрелгәндер күкләрдән югары. Сабый һәм имшәк балалар теленнән син үзеңә мактаулар яудыртып, дошманның вә үчленең авызын томаладың. Син бар иткән күкләр киңлегенә, күк гөмбәзенә син утырткан айга вә йолдызларга баксам, үз-үземә сорау бирәм. Син шулай игътибар күрсәткән инсан кем ул? Син шулай кайгырткан әдәм баласы кем? Кешене син илаһи затлардан әллә никим яратмадың. Дан вә кадер хөрмәт таҗын башына кигездең. Тудырган бар нәрсәң өстеннән хаким иттең аны. Бар нәрсәне аның аяк астына салдың. Сарыкларны, үгезләрне, дала кыркиекләрен, күктәге кошларны, диңгездәге балыкларны, диңгез юлларын айкаган барлык җан ияләрен. Эй Хужабыз Раббы, büyüктән büyüктер исемең җир йөзендә.